Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Әлмәттә Татарстанга дроннар һөҗүме турында фикер алышалар. Мондый вакытта мәгълүматның рәсми чыганакларына гына мөрәҗәгать итү аеруча мөһим, чөнки күп кенә ялган хәбәрләр барлыкка килә. Хәзерге вакытка нәрсә билгеле? Авыл халкы ярдәм сорый, машина белән түгел, җәяү йөрү дә кешеләр өчен зур проблемага әйләнде. Тамчыдан күл җыела. Волонтерлар хәрбиләр өчен машинага акча җыю игълан иттеләр. 2 апрельдә Алабуга һәм Түбән Кама предприятиеләренә пилотсыз очу аппаратлары һөҗүме ясалды. 5:45-тә Алабуга махсус икътисади зонасындагы тулай торакка бәреләләр. Соңгы мәгълүматлар буенча 14 кеше зыян күргән, аларга барлык кирәкле ярдәм күрсәтелә. Хәлләре уртача авырлыкта дип бәяләнә. Тормышларына куркыныч янамый. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Алабугада булды, анда ул зыян күргән биналарны карады. Төзүчеләр белән аралашты һәм кыска вакыт эчендә торак биналарын торгызырга кушты. Күрүемчә, сез молодец, сезне куркытып булмый, әмма сез игътибарлырак һәм саграк булырга тиеш дип мөрәҗәгать итте Рөстәм Миңнеханов җыелган студентларга. Танека заводына һөҗүм булды, янгын чыкты, аны 20 минуттан соң ликвидацияләделәр. Предприятиедә куркынычсызлык системасы эшләде, зыян күрүчеләр һәм җитди җимереклекләр юк, технологик процесска зыян килмәде. Әлмәт районы башлыгы да халыкка мөрәҗәгать итеп тынычлык сакларга чакырды. Мондый вакытта мәгълүматның рәсми чыганакларына гына мөрәҗәгать итү аеруча мөһим, чөнки күп кенә ялган хәбәрләр барлыкка килә. Хәзер тынычлык саклау һәм паникага бирелмәү мөһим диелә хәбәрдә. Россия тикшерү комитетында җинаятьләр кылуда катнашы булган затлар һәм шартлар ачыклана дип хәбәр иттеләр. Әлеге хәлне Рөстәм Миңнеханов үз контроленә алды. Барлык хезмәтләр дә югары әзерлектә. Юлның сазлыкка әйләнүе аркасында халык кибеткә дә бара алмый, балалар бакчаларны һәм мәктәпләрне калдырырга мәҗбүр. Мөгезле елга, Каски, Болгар 2, Сосновка авылларында яшәүчеләр ярдәм сорыйлар. Яз көне аларның Новоникольскига кадәр бара торган юл үтеп йөри алмаслык дәрәҗәгә килә. Машина белән түгел, җәяүдә йөреп булмый диялар. Проблема белән җирле халык беренче тапкыр гына очрашмый. Инде 2нче ел рәттән Новоникольскига бердән-бер чыгу юлы сазлыкка әйләнә. Мәктәп, балалар бакчасы һәм кибетләр Новоникольскида урнашкан, азык-төлек сатып алу өчен дә юлның бу өлешен үтәргә кирәк. Халык юлны төзекләндерү үтенече белән 200 имза җыйган инде. Алар өчен бу участок мөһим, чөнки башка юл юк. Халык сүзләренчә, алар Якташ бистәсе аша юл ачуларын сораганнар, һәм бу участокны башка юл белән үтәргә мөмкин булыр иде. Әмма халыкка бистә һәм аның юлы да шәхси, ябык территориядә йөрү өчен рөхсәт кирәк дип җавап бирәләр. Главтодор транспорт предприятиесе юлны ремонтлау 2024-2030 елларда карау исемлегенә кертеләчәк дип хәбәр итә. Ягъни халыкның газаплары 6 елга кадәр сузылырга мөмкин. Әлмәттә волонтерлар хәрбиләргә машина сатып алу өчен акча җыялар. Махсус операция зонасындагылар алар белән элемтәгә кергәннәр һәм машинага мохтаҗ булуларын хәбәр иткәннәр. Ул яраланганнарны ташу өчен кирәк. Они там ребята воюют, а мы здесь хоть какой-то вклад внести. Волонтерлар рәсмиләштерү һәм хезмәт күрсәтүне, шулай ук транспортлауны исәпкә алып, ярты миллион сумга якын акча җыярга планлаштыралар. Калган акчалар гуманитар йөк сатып алуга китәчәк, аны шул ук машинага төяп җибәрәчәкләр. Мы, волонтеры команды ЗОВ фронту, призываем к помощи людей неравнодушных, помочь бойцам нашим, которые находятся в зоне СВО. Мы, волонтеры команды «Мир добрых людей», призываем каждого неравнодушного внести свой вклад в покупку этого автомобиля и отправить нашим бойцам. Волонтерлар теләсә нинди гуманитар ярдәмне кабул итәргә әзер, посылкаларны хәрбиләрнең ихтыяҗларына карап җыялар. Хәзерге вакытта капчыкларга ихтыяҗ бар, оннан шикәр комыннан калганнары да ярый. Шулай ук окоп шәмнәре өчен банкалар яки шәмнәрнең үзләре, оек-башлар һәм бозылмый торган азык-төлек продуктлары кирәк. Буларның барысында Шевченко 144 адресы буенча алып килергә мөмкин. Яисә экранда күрсәтелгән телефон номеры аша волонтерларга шалтыратыгыз. Зәйдә яз хәбәрчеләре сыерчыкларны яңа ишекләр белән каршы алдылар. Аларга уялар ясауда мәктәп укучылары, балалар бакчалары гына түгел, төрле идарә хезмәткәрләре дә кушылган. Район күләмдә узган кышларга өй бүләк ит акциясе хакында тулырак киләсе сюжетта.
Зейнең яшьләр ял паркында бердән булып сыерчык оялары әләләр, кошларны кайгыртып җимлекләрдә ясаганнар. Игелекле гамәлгә Зейнең һәр белем йорты балалар бакчалары да кушылган. Һәр яз сайын кыш оялары ясап белү районда матур традициягә әйләнде. Бу кечкенә матур итәсебез килә, и бала-чагалар ял иткәндә, әти-әниләр дип әйтәм мин, монда кем килә, күрсеннәр, что бу эш изге эш, Алла бирсә, бу безнең беренче елга түгел, без былтыр да эшләдек, 3нче елда эшләдек. Алла бирсә, эшләячәкбез алдагы көндә дә шәһәребезне ямьләндереп, матуратып, табигатькә якынрак булып. Тату гаилә бакчасы да игелекле акциягә бик теләп кушылган. Табигатыбызны сакларга, кошларны кайгыртырга, балаларны кечкенәдән өйрәтәләр биредә. Мы делаем благое дело для птиц именно, а мы делаем им домики, да. Во-первых, это сплочает семьи, идет активная работа с родителями, детей приучаем любить природу, ценить природу. Птицы очень важны и очень нужны. Всего из нашего детского сада была сделана акция тоже «Подари домик птичкам». Было изготовлено 28 скворечников и 5 кормушек. Тылсымлы әкият балалар бакчасы да канатлы дусларны каршы алырга ныклап әзерләнгән. Бүген алар уны җимлек ясап алып килгәннәр. Сыерчыклар турында шигырьләр сөйләп осталыкларын да күрсәттеләр. Без тылсымлы әкият балалар бакчасыннан 13 сыерчык ясалып килдек. Балалар аларны өйләреннән әти-әниләре белән ясап килделәр. Бөтенесе бик шат. Күңелле бүген монда. Яз килә, сизелә. Үз куллары белән ясаган җимлек ояларның кадерен белә балалар өчен күңелдән шатланалар. Канатлы дусларның яңа йортларга урнашуын түземсезләнеп көтәләр. Я с мамой, с папой, с сестренкой делала скворечник из дерева. Скворечник нужен, чтобы птицам было не холодно и где поесть. Сыерчык оясы элү акциясе район буенча әле дәвам итәчәк. Канатлы дусларга оя бүләк итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп кушыла ала. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Ничек социаль контракт төзергә, өремегезле терлек, кош-корт үрчетүгә, шәхси ярдәмче хуҗалыкны киңәйтүгә, җирне арендага алуга һәм ял итү зоналары төзүгә ничек грантлар алырга? Бу сорауларга баулылар авыл яши пилот проекты кысаларында җавап ала алалар. Чираттагы очрашу татар тумбарлысы авыл китапханәсендә узды. Вот эта программа «Ауыл Яши». Ауыл яши программасы кысаларында сез китапханәгә килеп үз сорауларыгызны калдырып китә аласыз. Китапханә бу сорауларны туплый һәм авыл хуҗалыгы идарәсенә, милек һәм җир мөнәсәбәтләре палатасына, безнең район башкарма комитетының игътисад бүлегенә җибәрә. Алар инде сезнең сорауларыгызны кирәкле структураларга юнәлтәләр. Тумбарлар үз авылларының киләчәге белән кызыксынып һәм борчылып очрашуга иртәрәк килгәннәр. Алар арасында озак еллар үз хуҗалыгында кош-корт үрчетүче Набиевлар гаиләсе дә бар. Алар дәүләт ярдәме чаралары белән кызыксыналар. Гомер буе авыл җирендә яшәдек инде. Маллар карадык, гомер буе. Шул мал-туар белән күбрәк вакыт үтә инде. Нинди сораулар менә шәһәр микән шуларны тыңларга килдек. Нәрсә булыр микән? Үзебезнең тәкъдим буенча инде. Шул авыл җиренә күтәрү яхшы булыр. Кош-кортлар белән чыгышып булмас микән дип тырышырга уйлыйбыз инде. Аннан соң бакча бар, бәрәңге бакчасы. Аны эшкәртер өчен, может, мотоблок, шуның әйберләр сатып алырлык ярдәм булмас микән дигән уй белән килдек. Очрашу барышында авыл җирлегендә ял итү зоналары булдырырга мөгезле эретерлек, сарык һәм кош-корт үрчетергә теләүчеләр барлыгы билгеле булды. Проект кураторы сүзләренчә, һәр кызыксынган кеше кирәкле мәгълүмат ала ала. Как известно, наш район вошел в число 4 районов. Билгеле булганча, безнең район авыл яши пилот проекты гамәлгә ашырыла торган республиканың 4 районына керде. Әлеге проектның максаты авыл халкына бизнесны үстерү буенча мәгълүмат бирү. Гыйнвардан алып авылларда очрашулар бара, анда район җитәкчелеге һәм тиешле ведомстволар, төрле хезмәтләр вәкилләре финанс мәгълүмати ярдәмне ничек алып булуы турында мәгълүмат бирә. Очрашулар уза торган Баулы районы китапханәләрендә авыл яши күргәзмәсе оештырылган. Мәгълүматлар даими яңартылып тора. Әлмәтләр шарлавыклы буаларның 7нче чиратын проектлауда катнаша ала. Сүз схемадагы билгеләнгән территория турында. Аны бу сезонда төзекләндерергә планлаштыралар.
Ял итү зонасын су саклагыч белән тоташтырырга телиләр. Елганың үзендә биофильтрлар, йөзүче модульле үсемлек платформалары кулланылачак. Алар шәһәр су юлларын яшелләндерә һәм чистарта. Шулай ук архитекторлар җәяү йөрү маршрутлары, гриль һәм саф һавада шөгыльләнү зоналары һәм хәтта кошларны күзәтү өчен майданчыклар булдырырга тәкъдим итәләр. Бу зонаны проектлаучы бюро теләкләр белән анкеталар тутырырга тәкъдим итә. Түбән Кама һәм Әлмәт футбол буенча республиканың кышкы беренчелеген бүлештеләр. Әлмәтне төбәк турнирында футбол буенча спорт мәктәбенең яшүсмерләр командасы тәкъдим итте. 13 яшьлек спортчылар ярышларның ярым финалына кадәр барып җитәләр. Анда алар көндәшләренә оттыралар. Нәтиҗәдә урыннар түбәндәгечә бүленә. Беренче урынны Казанның Рубин командасы алды, Түбән Каманың Нефтехимига 2нче урында, Әлмәтнең спорт мәктәбе 3нче урынга ия булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.